Бу җирдә һәр кеше үз учагын яга. Һәр кемнең үз куәте, үз ялкыны. Утның ялкыннарын тотып булмаган кебек, кешене дә тулысынча аңлап, ачып бетереп булмый. Әмма тоеп була. Тын калып, җылысын тоеп. Фәни җиһанча яккан учакның ялкын телләре белән күзгә күз без бүген. Кеше гомере кебек. Кечкенә генә булып, тергезеп җибәрәсең, аны өф итеп, тәпи-тәпи китәргә өйрәтәсең, шуннан соң ул ныгып, көчәеп ала, теге иң кульминациясе кеше гомеренең. Ахырдан инде утыны беткәч, җигәре беткәч, сүрелә, сүнә, нәкъ менә шушы кеше гомере кебек. Һәрбер учакның үз тарихы бар, үз биографиясе бар кебек миңа. Менә бу учакта да бит утынны булай салсаң, бер төрле яна, аркылыга салып куйсаң, икенче төрлерәк яна, күмерләре дә шулай ук. Учак яны бетә, күмерләре кала. Кешенең бит җирдә эзе бетә, эшләгән эшләре кала. Учак ягып карамаган кеше юктыр ул, шулаймы? Һәм әлбәттә, иң тәүгесе, кадерлесе, мөһим дип саналганы бала чакта. Көче белән, матурлыгы, сире белән ут кешене аңсындыра. Күәмдә сыерлар көтүдән кайтканнан соң, безнең эштәге авыл малайлары бөтенесе җыйнаулашып, идәге сыерларын су буена алып төшәдер икән, учак яга идек. Учакка да су буенда караган сараган агачлар беткән иде инде, идән утыннар күтәреп төшәдер. Һәрберебез берәр утын, икешәр утын һәм бәрәңге. Аның иң кызыгы шул бәрәңге буладыр инде. Шуның пешкәнен көткән арада нинди генә вакыйгалар сөйләнмый. Нинди генә гыйбрәтле хикәяләр тыңланылмый. Нинди генә җегет белән кыз мөнәсәбәтләре хәл ителми. Ул безнең күрәсең инде шул теге бөтен сорауларга да җавап эзли торган урын булгандыр. Һәм минем өчен ул бик якты хатира булып тора. Чөнки күәмдәге үткән шул балачак бик тыгыз хезмәттә генә түгел, әмма эштәлекле үтте дисәм дә була. Беренче сораулар да, беренче сынаулар да бала вакытта. Хәзер бик гадәти булып тоелырга мөмкин алар. Әмма бала чагы ул аерым дөнья. Анда башка кануннар. Анда бар нәрсә иң югары дәрәҗәдә мөһим, кызык. Һәм син уйламыйча, күңелең юлы белән хәрәкәт итәсең. Шуңа күрә ул чактагы үз-үзеңне тотышың синең турында бүгенгедән дә төгәлрәк әйтеп бирергә мөмкин. Аннан соң инде сыерларны алып кайтканнан соң, ул мискин сыерлар сазлыкка кире баталар, аларны алып чыгып булмыйдыр. Мин авызымны күтәреп җылап кайтканмындыр инде. Ну дуәни әйтә, син җыламыйдыр инде. Сине бер көнне ди казлар талап кайтаргандай. Син каз дип кенә әйтәсең ди, 3 яшьтә инде. Ну бер күз яшен чыксын ди. Шуңа күрә мин үземчә инде бүгенге акылым булса акырып җылап кайткан булар инде. Шул сыерларны апалар инде сазлыктан чыгаралар, кире алып кайталар. Аннан соң инде ялдына чыгып, зур ястыкка салып, миңа әкият сөйлиләр. Эй, апайлар сөйли әкиятне. Шул вакыт таң ата башлый. Безнең зур бакча бар иде. Дәвәти белән дәвани умарталар асрыйлар иде. Тәрбиялиләр иде. Шул бакча ортасында дигән тавыш ишетелә, һәм шуңа сандугачлар тавышы кушыладыр иде. Бик тыныч булды. Укыганда да бөтен дөнья һәр вакыт мине бер дә борчымады. Мен үскәндә белми калдым. Но бик курыктым инде. Ике баланы миңа әйткәннәр бар, бер дип бел, берне юк дип бел дигәч, мондагы бер укытучының бер малай бар, үлгәч мәктәп минемдә улым китмәсә ярар дип, гомер буе куркып яшәдем. Гомере буе укытучы булып эшләгән Фирая ханым. Фәнисенең үзелеп көтеп торучы кешесе бар. Туган өендә генә түгел, курсапышмакта аны үз укытучылары хөрмәтләп, зурлап каршы ала. Минем инде
Selektliler, yaş icatçılar krужогы olup baraydı. Bik yarattık. Şu vakıtta indi, anda bit her bir mine Tokay günlerin, Musa Ceyil günlerin şulay bitinde ötkeremiz. Mine Tokay gününde indi, biz kubrek şuyrelini koyura yırtaydık. Kubrek Fenisi'nin onun interviewlarında işitkenim buldu indi, okuyanım da buldum. Fenisi'nin kubrek şuyreli bulası kilgen iken. Bu yıl zambagaçtı hareketlerine kilgen. Eminanın indi batır itip göreydim. Onun için onun tesvitte bir motor. Onları bu isinde var. Süylem de, koruş da, onları teki tolepçenlik de var. O etip jivereydi, bilip tırsın önüm. Kıltır bulurman, min önüm deyip etip jivere тұрған еді. Dürült etip, şunu deyittirip. Bilmem yani matematik okutırdır, geografiya, tarih okutırdır, güzelden getirmeydir. Şundan тұрып, o icad ideydi, yaşıydı şu eser içinde. Сәхнәгә чыкканчы башка киңлекләренә кулашлый Фәнис. Күп кичкенә чагыннан ук әтисе янына комбайнчы ярдәмчесе булып йөри башлый. Ә ул кырлар дулкынландырып, күңелне алгысытып, һаман каядыр әйди. Sap sarı, koşak kara, isim bir zor Sibiryak, kombaynda barasın. Zırlısı da kila, kışkırası da kila, o bir kinglik, simine şul dingizde karapta yüzgen kebek kapitan itip kısitesi. Bütünesi de mine bulsuna. Şoförleri, bıt boyum alayga kilelere de tuldu mu boşatabız dediğinde, от jigip, orba bilen alıp kileler kalkozdan oşarga, nitirge, üzüne göre bir sahneydi indi ol minem. Üzüne göre şul tege nişik dibeytirge, sanatının bir türü bulgandır indi. Şundan, min karnı basını bir yaratadireyim. Yaz kız günü de şul basıdan kaytıp kirmeydireyim, malaylarını jiyip, özümüzün yandağı malaylarını jiyip, biz soğuş oynaydırıyıq. Onun işleptir bizden soğuş oynav, yağmurdan son çıqadırıyıq biz. Qora balşıqqa batıp, pişiranıp, dışarılarına balşık tolup, bütün kiyimler yuvuşlanıp, zıpılıp, biz indi avılını Nemislerden azat iterge barışı şul soldatlar bulup oynaydırıyıq. Bu bir galamet diye. Nişik oynayız çünkü ben onu kinoda gördüm. O kino Büyük Vatan Soğuşu'nda bizden jingüge bağışlap çıkan bir artlı filmler gitti. Mine şunda bir avuldağı benim yaştagi malay Nemisler şılga balga şavulunu ormanga koşa da partizanlarga neçe faşist texnikaların barlığın beyne silep kiler hem şul malay yardımında faşistlardan biznekiler partizanlar avulunu azat iteler. Ey Xudanın hikmeti tutunduğum için sayın yalvarım, koşan Nemisler kile, koşan bizden bu avulunu yolga balalar, koşan biz ormanga koşabız da avul halkın ütüre yandıra başlagandağına partizanlar bilen kaytıp kutkarabız. Mine şunda xiyal bilen yaşaydır. Tura bara, min benim bir kinoda artistler oynağanını anlap aldım. Aba ucular min eytem. Bu bir şın niler tugul, bulgan hal bulsa da bana bir artistler oynayın. Şulay ettirip, min bu artistlerinin kayda hazırlayacaklarını aşıklarga tırıştım indi. Meskavda Giktavut okutalar iken, özünün maksatlarını aytip, şul dokumentlarının tege koldan köşürmelerini yazıp, jiberdim. Çünkü onda solarga haber iterge kirek idi, olar ondan soň şuşa senin yazgan bilişmelerinden dokumentlarını barlagandan soň şakırıp telegramma xatma jiberge tiyişler indi. Men şul xatni salıp jiberdim Moskvaga. Nişik ol salıp jiberdim, ani ana apay qaytdı Flora apay. Men aytam mena şulay Moskvaga oqurga kirerge tilim. Nige oydi xatın barmasa anda jirge başta ne bilişirge kirek bar. Men aytam ayda men ana de Qozonga ketamdi, şunda de özüm Qozondan salıp jiberdim, de tezirek barıp jiter Moskvaga dep, menda o pochtasına salmadık, apayga berip jiberdim. Yazkine. Yazıptı, cevap yok. Jeyit'te cevabı yok, Jeyit'te cevabı yok. 11'ge barıgama mena o şilişe kirgeme nişik devam eterge aptırap kaldım da cevap gelmege. Şimdi men şol pedagogiya külliyetine okurga imtihanlar berip qaytdım. Şundan bir neçe yıl uzgandan soň indi men artist bolup işli başlagandan soň men bu tarixni bir diske düşürdüm. Aniga da siledim, apay da barıya. Şunda men apay aytdı indi, Flora apay. Fenisi biz o xatnani bilen kengeşleştik de Moskvaga bir bilmegen jirge seni jiberip, onda yalgızlığına özlerin kaldırıp, siner seçlep ziriysin, işle bitirsin, onda bir borçalıp dey, salmaska buldu men o xatnı dey. Kişi gümrü boyu sorovlarına cevap izley.
табып сөйенә, я көенә, я тапмыйча үрсәләнә. Әмма кай вакыт ул табылмаган җавапларның әнә шулай күктә эрегән болытта югалуы бәлки хәерлерәктер. Һавалар бит үзгәреп тора. Бушап калган күк кабат дымга туенып, болытка куйра, дөньяны шаулатырлык яңгырга җыена. Фәнис Арча педагогия училищесының 3 катлы зур бинасына килеп керә. Кечкенә генә авыл мәктәбеннән соң университет булып тоела ул аңа. Һәм чынлыкта да тормышының bir университетына әверелә. Bu 80-нче еллар ахыры иде. Арча җегетләре, авыл җегетләрен бик энә бетермиләр иде. Кирпеч заводы аша кайтырга кирәк иде. Безнең училищеда иртәнге 8-дән дәресләр башлана. Кичке 4-кә 5-кә хәтле бара. Аннан соң инде безнең өстәмә дәресләр баян буенча, фортепиано буенча, туризм бар иде. Түгәрәкләр инде иң яратып биргән түгәрем шул драма түгәрәге булды инде Рәшид Әхмәтовны җитәкләгән. Менә шулардан соң соңга калып урамга кайтырга чыгу үзе бер квест буладыр инде. Шул җыелып торган Арча малайларына эләкмичә, кыйналмыйча, акчаларны бирмичә аларга кайтып җитәргә кирәк иде инде. Төрле Арчаның бөтен почмакларын белә идек инде. Sizge bölgem var. Ne seviyorum ben. Ул әдәбият дәресләренә бик актив булды. Иң артқы партадан кул күтәреп, анализ ясап, билгеле аның анализы безнең гомуми кануннар белән туры килмәскә дә мөмкин иде. Һәм анда шул үз кыйбасы, аның үз фикере, үзенчә фикер йөртү, уйлавы бар иде. Ну, балалар аны бик яраталар иде. Класс тын кала, хәзер Фәнис сөйли. Фәнис берәр нәрсә әйтә хәзер. Без шуны көтеп утырабыз. Фәнис минем авылдашымның улы. Аның әнисе белән без авылдашлар. Без Әтнә районының Олы Мәңгәр авылыннан. Ул Олы Мәңгәр егете. Безнең Әтисаның Әтнә районының Күәм авылыннан. Безнең Әтнә районы табигатьнең бик кырыс шартларында урнашкан. Анда үзде кызыл балчык, анда мул сулы елгалар да юк, анда урманнар да юк. Шуңа күрә андагы халык шушы кырыс табигатьне җиңә көн итә, тормыш итә. Менә бу үзле кызыл балчык икмәк тә үстерә, бүтәнен дә үстерә, малларга да ризык бирә. Менә шуның кебек Фәнистә шушы безнең Әтнә районының традициясын дәвам итә. Үзле кызыл балчык ул ни өчен үзле дип атала? Чөнки ул әллә нигә бер яуган шифалы яңгырны үзендә тота белә. Ул яңгырны минутында тотып бетерми, озак итеп, үзенә кирәк хәтле итеп тота белә. Менә Фәнистә шулай. Без аңа күпме салдык, күпме белем бирдек. Ул аның барысында шушы үзле балчык кебек үзендә тота белде. Фәниснең үз кыйбасы бар. Аның үз җомгасы бар. Әгәр дә шулары булмаса, ул шундый зур коллективта үзенең урынын таба алмаган булыр иде. Театр. Күңелдә йөрткән шул яшерен теләккә чынга ашар өчен дә мәйдан ачыла училищеда. Фәнис хыялланып, онытылып, театр түгәрәгенә йөри башлый. Туфан Миңнуллин белән очрашудан соң үзебез сайлаган язмышны сәхнәләштерәләр. Күрше-тирә авылларга гастрольгә чыгып китәләр. Спектакльдән соң авылның аксакаллары кирип рәхмәт әйтә торган була. Сәхнәнең көчен, тамашачы көчен шул чакта тоеп ала Фәнис. Мин ишанны уйним, мулланы уйним, ул мәчеттән азан әйтергә тиеше, яшьләрне күрергә тиеше, шуннан соң инде яшьләрне инде үбешеп, кочаклашып торганы өчен аларны бәйләп куярга тиеше баганага.
Минем шын мәчетне сәхнәдә булдырасым килә. Бір-ике укытучыга әйтеп карадым, балтасталарына юк, алынмыйбыз, белмибез, ничә икәнен ыкмак иттеләр дә, ярар дидем дә, фанерлар алдым да кирип мастерскойда. Дәрес бетүгә тәнәфес вакытында мин шул мастерскойга төшәдер инде, үзем ясадым сызымнарын, мин аны нишәптер Сөембикә манарасы кебек итеп күз алдыма китергәнмен инде мәчет дигәч, шундый катлы-катлы, теге баскычлы итеп манаралы итеп ясап куйдым. Үзем шул тәрәзәдән чыгып кычкырырга, әйтергә дип, азан әйтергә дип инде тәрәзәдә кисеп ясап куйдым. Кадакладым, әнә шул почмакка без аны бастырып куйдык. Минем сәхнә килеп җитте. Мин инде хәзер халык ишетсен, халык минем теге азан әйткәнемә соклансын дип инде шул тәрәзәдән күрәсем башымны катырак тыкканмын. Парталар өстендә иде, парта өстендә урындык. Шул мәчеттә минем белән мин Аллаһу әкбәр дип кычкырып, беренче икенче рәтләр өстенә аудым. Мәйтәм, мине хәзер училищедан куалар инде, күпме кешене имгәттем бит. Шул килеп студентлар шешелделәр. Кәрим Тинчуринның икенче бер пьесасында ишан булып уйнавы да бик көтелмәгәнчә килеп чыга. Анысы инде Камал сәхнәсендә. Халык күренешендә йөргән 27 яшьлек малайга шалт итеп әмердә тора ишан образы. Марселя Гыйкуя 2000 еллар, 1999 елда эш башланды. Мин җигереп мендем, таным кабып, Марсель абый, мин ишан. Нәрсә? Мин ишан? Бүтән бер теге сорыйм. Шуннан мин әйтәм, теге әйтәсем килә, ишан дигән сүз генә тора, чөнки ул минем өчен бик зур образ иде. Аны бит Шәүкәт абыйлар уйнап йөрде безгә хәтле. Бигрәк тә ул легендар әсәр. Шуннан аңлагандыр инде ул минем нәрсәгә борчылганны. Менә әйт әле, Фәнис. Мин яшь дидем, мин яшь бит әле. Яшь, син әйт, карт кешегә 5нче хатын нәрсәгә? Баш астына куеп ятсынмы ул аны? Ишан бит ул яшь булырга тиеш. Шуңа күрә 5нче хатынны кызыгы бала. Ул 4 хатын бит инде ирлеге теге ташып тормаган, картлыгы җиңгән кешегә кирәкми бит инде ул дип ул миңа аңлатты һәм Марсель абыйның зур ашышы, зур адымы иде. Без ишанны ажгырып торган шундый теге яшь, үзенә ниндидер максатлар куйган, үзенчә яшим, үзе өчен яши торган дин әһле итеп күрсәттек. Гәрчә моңа шәһәтле безнең ул спектакльдә әүлия итеп марадыр итегез чыга, кояш чыгамын инде сәхнәгә сап-сары, мин әле хәтерлим Шәүкәт абыйның ниләре, чапаннары сап-сары, аңа утлар төшә, аны кояш кебек утлар шәшләп торадыр. Без аннан бөтенләй киттек, мин ниндидер зур кара сакаллар ябыштырды Марсель абый. Шуннан бик ябык идек инде, хәзер генә бераз монда җыела башлады, зур корсаклар куйдырып инде, мин шундый бер теге үзем дә куркып киттем көзгә каршына баскач. Битиңнәш, ошо ишаннар алдында һәр нәрсәне ашарга китап рөхсәт итә кызым. Ләнә халла машалла. Тамам пешеп җиткәнсең икән бит. Ягъни мәсәлән, пешкән мисле кура җиләге. Академия театры сәхнәсенә чыгып, тамашачы игътибарын тотып тору катлаулыракмы? Әллә яшь укытучы булып, авыл мәктәбендә бер класс шыгрым тулы бала чаганыкынмы? Бу сорауга җавапны бирсә, Фәнис Җиһаншагына бирә алыр. 3нче курста мине укытучы Гөлшат апа декрет ялына китте дә, мине моннан чакыртып алдылар. Авыл укытучысыз калды, башлангыч класс укытучысы. Мин монда укуларымны ташлап, 3нче, 4нче курста кайтып киттем Курсапишмак авылына балалар укытырга. Бу якта утыра 6 яшьлекләр яңа программа белән кабул ителгән. Ул вакытта шундый модный ниләр бар, программалар, балаларны ничек итеп укытырга, күрде инде башлар. Бу якта утыра минем 7 яшьтән кергән 2нче класс балалары. Буларга бөтенләй бер төрле ни буенча бирәсен, тәҗрибә буенча буларга бөтенләй 2нче ни язылган, кагыйдәләр язылган. Үзем җыештыручы, үзем директор, үзем завуч, пич ягучыларым бар иде, алар килеп иртә белән пичне ягып, җыештырып китәләр. Физкультурда укытам, җырда укытам, башлангыч класслар бит инде, биюләрдә куям, спектакльләрдә куябыз.
Әне инде күрәсен шул 15-16 яшьлек малайның укытуына ышанмаган инде, ул әйтә инде менә хәзер ул вакытта әйтмәгән, мин шыпырт кына килеп ди, зур класслар 2-нче зданиедә, 2-нче бинада укый, без кичкенәләр бөтенләй 2-нче якта укыйбыз. Килеп ди, башта тәрәзәдән карыйдыр, сине балалар тыңлый икән дип, шуннан соң инде кереп ишекне ачып булай тыңлап торадыр инде. Берсендә ди, дәресләре бетте, нишләп кайтмыйсың бу фәнис дип керсәм ди, балалар сырып алган ди, теге 6 яшьлекләр бит инде бигрәк кичкенәләр, алдыңга менеп утырган, өстәлгә менеп утырган ди, мәш килеп дәфтәр тикшереп утырасыз. Мин аларны куып кайтара алмыйдыр, дәрес беткәч, абый сезнең белән кайтабыз дип, алар көтеп утыралар инде балакайларым. Мин теге барыгыз, әти-әниләрегез ачуланып тоткарланмагыз, авылда бит инде теге балаң өйдә булу үзе бер зур плюс дип санала. Кул астында эшкә кереп башлаганнарда бигрәк тә. Куадырым юк, көтеп утыралар, шулай бала чагалары белән мин мондый озын, ябык озын көтеп бала чага без авыл буйлап кайтадыр. Ey Allah! Zamanlar bozuldu. Ellerinde kitaplar çığa başladı. Tiyatro oynuyorlar. Hatun kızlar bilen kışaklanışıp büyüler. Red yok, niyaz yok. İstincat tahrit bitti. Siz millətimizin zatlı, сөйкемле, мәшһүр артисты. Siz уйнаган рольләр тамашачы күңелен бик тиз яулап ала. Чөнки һәр яңа ролегездә сез яңадан ачылып, безне гаҗәпләндерәсез һәм сокландырасыз. Хөрмәтле беренче президентыбыз Минтимер Шәриф улы Шәймиевнең котлау хатыннан бу сүзләр. Татар халкының театр сәнгатен, телен, әдәби-мәдәни хәзинәсен саклауга һәм баетуга керткән лаеклы хезмәтегез өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Афәрин, Фәнис дус дип тәмамлана хат. Без дуслар, ул һәр вакыт сораулар булса куркынча яза, әйтә, Ират Хәфиҗанова килсәм ярыймы, вообще вопросов нет. Вопросов нет. Мин һәр вакыт Фәнис өчен элемтәдә, чөнки минемчә мәдәният министрлыгы, ул ачык министрлыгы булырга тиеш һәм шул без шундый кешеләргә bütün şartların tudurga tiyиш. Min Фәнис жиганша булса шарада, 100% бирәм. Шушы шара бик уңышлы булачак. Аның беләсезме, сүз бар, термин сценическая харизма. Вот аның сценическая харизма, аның бик көчле һәм сәхнәдән аның җаны, аның характеры ул күренә. Бик сирәк очрый торган әдәмнәрнең берсе ул Фәнис. Андый әдәмнәр бик сирәк була. Мин гомумән аңа бик нык сокланам. Ник дигәндә, аның тормышка мөнәсәбәте, булган проблемаларга мөнәсәбәте. Мин аны Менә хәзер сора, кайчан кайфсыз булган күргән бармы? Менә мин хәтерләмим. Ниндер җылаганын мин хәтерләмим. Кай вакыт ул уф итеп кенә нәрсәдер әйтеп куя, ләкин ул ничектер уен килке кебек кенә уздыра, ул һәр вакыт җылмая, ул һәр вакыт миңа калса ниндер оптимист рухта, бәлки бу аның ниндер шу битлек дип уйламыйм. Юк, битлеккә шамаган ул андый бер, ул менә ничектер чын күңелдән Аллаға тапшыра да, Ходай Тәгалә үзе бирер әле, Ходай Тәгалә үзе безне туры юлга чыгарыр дип, гел менә шундый ышанып һәм якты йөз белән яшәүенә мин аның чын мәгънәсендә сокланам һәм матур итеп ак көнләшү белән дип әйтәләр инде көнләшәм. Subhanallah! Oyunuma müzik gelip geldi sandığı başıma, karnına kaçma. Resime mev oluşkendey sulaşından isterdim. Oyala, toxta. Bulama qaraq bər tatam, qora şəş sulu düğəlməsən bu. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Укытучы булам дип йөргән егет ничек килеп эләкте соң әле монда? Күңелендә бөреләнеп яткан
аз гына мөмкинлек булу белән баш калкытырга омтылган артист булу теләге Фәрит Бикшәнтаев белән Марсель Сәлимҗанов курс җыю турындагы игъланны күрүгә, кабына да педагогия институтында укып, җир катламнарын өйрәнеп йөргән егетне драма сәнгате тирәнлегенә тартып кертә. Birinci kurstan укыганда безгә зур таләпләр куела иде. Һәм безнең имтиханнарга килгән кешеләрне сыйдырып бетереп булмыйдыр. Безнең имтиханнар берничә көн, атналар буе, мәсәлән, безнең диплом спектакльләрен айлар буе күрсәтә идек. Чөнки ул ниндидер яңа сулыш иде. Безнең уен алымнары да Фәрит абый безне бөтенләй теге персонаж, син, менә шул син һәм персонажны читтән карап идарә итү серләренә төшендерсә, Марсель абый инде ул менә шушы образны тудырып, син менә нәкъ шушы образ булып, нәкъ менә шушы вакыйгада кайнарга тиеш идең. Менә шуның синтезы димме инде, менә шуның кушылышы ниндидер үзенә күрә бөтенләй 3нче мәктәп китереп чыгарды. Ул артистларга да бик кызыгый, ахырдан гел килеп әйтәләр иде, менә сезне карап, біз сәхнәдә үзебезне ничек тотарга, ничек уйнарга кирәклеген күрә башладык, сизә башладык дип. Соңрак инде менә Версаль экспромты белән Мальер һәм Фәрит абыйның күптәнге хыялы Чехов әсәре Акчарлакны куйгач, инде без үзебез йөри башладык фестивальләргә һәм без беләбез инде мактыйлар, бу дәрәҗәдә Акчарлакны, андагы уен алымнарын, режиссураны мактауы безгә ишетеп тору ничектер бераз кыенсыныбрак тыңлыйдыр. Biz һәм үзебезне ниндидер теге айга төшкән кешеләр, беренче адым ясаучылар итеп сизә идек. Мәскәүдә без бөтенләй беренче эшлеккә кердек. Анда бит бөтен дөньядан киләләр, подиум 95-та катнаштык. Бөтен дөнья университетлары, театр училищелар, югары укыртлары килеп, диплом спектакльләрен күрсәтәләр, күз алдыгыз гына китерегез, һәм шул йөзләгән институтлар арасыннан безне аерып беренче урынга чыгаралар. Эшлек беренче урын дип әйтмәделәр, анда эш нине уку йортын сайлап алганнар иде. Һәм шулай ук әлеге без Акчарлак белән чыктык яшьләр фестиваленә Германияга, Аусбургка, моңа хәтле Камал театрының бөтенләй чит илгә чыкканы юк иде. Марсель абый сөйлидер, безгә бер тапкыр әйттеләр Монголияга барырга. Монголияга барып кайтасың да, менә сезгә чит ил, аннан соң 10 ел буе тагы чит илне көтәсең. Безнең бит Европада бик күп татарларыбыз яши. Ул Финляндия, Американы әйтмибез дә инде. Алар да көтәләр. Әле монда бөтенесенең дә килергә мөмкинчелеге юк. Теге тимер пәрдә күтәрелеп бетмәгән. Менә без шул пәрдәнең тиягына килеп шубыз. Австралиядә, менә шул Америкалардан, Финляндиялардан безне карарга килде тамашачылар. Аларның Казанга килергә мөмкинчелеге юк иде. Европага килү аларга җиңел. Һәм без шунда күрдек татар милләтенә, безнең татар сәнгатенең никадәр якын булганын, бигрәк тә монда Татарстанда түгел, чит илдә яшәүче милләттәшләребезнең сусаганын. Безнең Марсель абый фәнис турында әйтә иде. Бер поворот головы уже одна мизансцена дип. Ул һәр вакытта да ничектер менә һавада, шундый узун булса да, һавада менә ниндидер ул бар, син карасаң фәнис каядыр уже юк. Син аны менә һәр вакыт туя алмыйсың. Мин аны хәзерге вакытта, миңа ниндидер бер сер, мин аны хәзерге вакытта да нинди фәнис дип әйтсәләр, мин аның турында нинди икәнен әйтә алам. Ул каядыр менә шунда безнең белән вот урысча әйтсәк растворяется дип әйтәсең. Ул каядыр менә аның ниндидер бер иңгер-миңгер шундый менә булут ул шундый ниндидер. Фәниснең иң яраткан, минем өчен иң яраткан роле, мин бергә уйнадык Җирән чәчәндә Яңгура би роле иде аның. Шаккатай мин аңа хәтта менә ул сәхнәдә бергә уйныйсың, бит инде син сәхнәне тотасың, бергә сәхнәне алып барасың, ничектер сәхнәдә яшисең, ләкин шул ук вакытта параллель рәвештә мин ничектер аның уенына сокланып торайым. Чөнки ул шуның хәтле йөзеп дип әйтәләр инде бездә. Йөзеп уйный, кытыра-кытыра уйный, матур рәвештә кытыра-кытыра уйный. Һәр вакыт яңа ниндер алымнар да чыга, ниндер импровизацияга бик көчле. Кем соқсин? Мин Шүрәлия. Шүрәлия. Нурәния, Шәмсия, Дания,
İslamiye, Hamdiye. Şuraya gidadan onun isim buladı mı ne? Senin ismin nişetsa? Hey, hele bilmişsin mi? Beni bit rayonda bilmegen kişi yok. Rim. İtalya. Miyanım niyeni yarattım peki. Cam kisegim, cam kisekkeyim. Kızı o malaylarga, buytanilerge örnek kötet atırgan. Şonda işken nitken malayının ahırdan şureli kızı bulan ol, şureli kızı anı terbiyelegen. Şonusunu yarattım iyi. Şonusunu yarattım. Sağınlarsızmız degenin birekte küngülüme etiydi. Anın niyinde okudum elimi. Ne sesen eli? Piyasasında okudum iyi. Bir kızganış. Bit nittirme bitten bu bütün yerge ne olur? İşlegen kanakları için barda kişi cevap biresi. Әниегіз шушы минутларда улын көтіп пәрәмәчләр кешерә, үзе тәрәзәдән күзен алмый. Шушы тар сукмак буйлап олы юлдан ашыгып кайтучы Таһир улымны күрми калырмын дип курка. Bu bitmezliğin ileri tehlike. Oynar pərəməşlər. Ул кеше сөйләми, кеше тикшерми, сүз йөртми, һәр вакыт кешегә ярдәмгә килә. Менә шушы беренче сыйфатлары күз карашыннан, аның бик күңелле, матур елмаеп тора торган күз карашыннан башлап, менә ул мине үзенең эчке дөньясы белән җәлеп итә. Кеше буларак әле. Аның белән сөйләшеп утыру бик кызык. Ул һәр вакыт сиңа бик игътибарлы, һәр вакыт сине бөтен күңеленнән матур итеп сине тыңлый белә. Сине тыңлаганыңны кылагыннан гына чыгарып җибәрми. Ул ничектер аның күңеленә сеңдерә, җавап бирә һәм һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә тырыша. Ул һәр вакыт иҗатта да бик эзләнүчән. Ул менә күп еллар безнең моннан күп еллар элек әни килде дигән спектакль бар иде. Гараева Наила уйныйдыр әнине, мин аның улын, Фәнис уйныйдыр аның оныгын. Бүгенге көн яшь кешесен, шундый менә современный тип диләр инде. Төрлечә киенәдер һәм аның менә иҗади эзләнүеннән дип инде без менә шул бик көләдер. Ул һәрбер спектакльдә үзенең вакытына ул сакал белән йөридер. Ул бер көнне сакалын яшелгә буяп чыга. Икенче көнне кызылга буяп чыга. Өченче көнне акка буяп чыга. Без инде башта теге ачу киләдер, көләдер. Шуннан соң теге гафу итәдер. Берәр көнне фантазиясе туктар әле дип бетәр әле дип уйлаган юк. Бер көнне бу безне ишкындырыр өчен ярты сакалын яшелгә, яртысын кызылга буяп чыккан. Эштаттың әле. Менә эшләп җөрим. Нәрсә таба алмыйсыңмы? Юк. Казан хатлы Казанда сиңа ярарлык эш юкмы? Юк, нишәтим. Урамга чыкта, карап ичмаксан язылып куелган мең җирдә кеше кирәк. Аз түлиләр. Аз. Фәнис белән танышуыбыз да, дуслашуыбыз да Су кызы фильмыннан башланып китте. Элек бит инде менә хәзерге замандагы кебек зур кастинглар үтми иде. Барайдык та театрдан артистларны сайлап алайык. Мин спектакль карадым. Хәтерләмим, бәлки ул Жан Кисәккәйин булгандыр. Хәзер миңа бит инде Су кызы фильмын төшергә кирәк. Анда минем төп геройлар Су кызы инде исеменә күрә һәм Шаһзадә. Шаһзадә ролендә мин Фәнисне күрдем. Без 40 градуслы өстедә төшердек. Шаһзадә монда киемнәр бит инде театр киемнәрен алган, читекләр кигән, 40 градус кеше су кыйнап ята, без фильм төшереп ятабыз. Хәзер без Ринат Хәзрәтнең поэмасын эшләргә тотындык. Немец кешесе, Фәнис Җиһанша. Битен Фәнискә кабатланмасын өчен инде нәрсәдер син үзгәргә тиеш, немецка бераз шарга тиеш, нишибез дибезгә уйлыйбыз инде. Әйдәм, чәчеңне сарыга буйбыз. Әле бер сәйтри, нишәп мин сарыга буйым, чәчләремне әрәм итеп буяп йөрмим дип әйтеп, икенче көнне репетициягә килсә, бу чәчне сарыга буяп килгән. Уларның белән буяу чыкканчы җирдә бугай әле бер айлап. Балам, кызым. Кызым. Салу. Искәндәр. Кинода беренче роле Әхтәм Зарипов төшергән Каргышлы балачак фильмында була Фәниснең. Кино минеке түгел икән дип уйлый ул чакта.
әмма үзе уйламаганда да рольләр килә башлый. Һәм күрәсең, менә шул ничектер мин бер дулкынга килеп кердем, Мәскәүдән чыктылар. Монда килделәр, 7 егетне сайлап алып киттеләр, Волга машинасына утыртып, гомер унтасым юк, Казан читендәге ниндидер бер санаторийга, һәм безгә гримнар салдылар, миңа мондай мыек ябыштырдылар, роль бирделәр. Карим рольдә тотыш әйтә аппак әйтә, тотыш әйтә аппак әйтә. Бәттәш. Нурихан Фәттах әсәре бит бу. Бу минем беренче зур укыган романым иде. Ител суы ака торыр. Бу бит тотыш. Мин аны укыганда хыялланмаганда идем. Хыялланырга да курка идем. Мин бу тотышны кайчанда булса уйнармын дип, ийме? Әле бит белмим тегендә, тагы минем рольгә 7 кеше бар дип. Мин үземне алдылар дип уйладым бит инде хәзер. Мине чакырдылар, әле пробаның нәрсә икән дә без белмибез бит. Шунда Булат абый Мансуров кирде инде. Акчаштыр, миянын кем икән дә белмим дөресен әйткәндә. Карап тора миңа булай торып бигез агайтып. Мәйтәм, вы кто? Я режиссер дим. Гримершылар миңа күзгедән күрәм, аптырабрак карап торалар инде. Мәйтәм, товарищ режиссер, по-моему, я же играю тотыш Нурихана Фаттаха. Менә бу мыеклары мине картайта. Ул бит монда яшь, анасын бит инде ул вакытта мөселманнарда мондай мыек йөртү булмаган дип, мин уже тарихны, романны укыган бит инде беләм. Аның характерларын сөйли башлам бу. Хорошо, хорошо. Давайте уберем усы дип мин хатırдатып, моннан мыегымны алды. Вот так пойдешь в кадр дип мине кадрга кертеп җибәрде. Күрәсең, мин шундый теге настырны булам, материалны белүем инде шушы рольгә эләгеп калырга ярдәм иткәндер һәм безнең китте инде Алсу апа минем Гайнуллина әнине уйныйдыр. Сәхнә әнием инде ул минем гел-гел уйный. Әзәр Шакиров минем әтине уйный инде. Атларда да сугыштык, баталияларда да булдык. Теге матур хан сарайларында да, Мосфильмның гомердә күрми торган концерт, кино концерт дип аталабы бит инде. Павильоннарында да төшәргә туры килде. Мин бөтенләй театр сәнгатеннән дә сихерлерәк, зуррак масштаблы дөньяны шул фильмда ачтым. Фәнис кәмин тартылам. Ул ихлас кеше, сабыр кеше, һәм дә тыныч кеше. Мин аның бер вакытта да шигырыннан чыгып, ниндидер хылыксызланганын репетициялар вакытында да, гомумән театрда үз юлы бар аның, үз фикере бар аның бөтен нәрсәгә дә. Һәм менә аның эшләре бик күп дип санамыйм соңгы елларда. Җитеп тә бетми аңа баш рольләр. Ләкин ул анарда сизелми. Ул һаман ниндидер эштә, ул үзенә кызыксынулар таба, ул ниндидер проектлар ясый. Һәм һәр вакыт эштә кебек. Аның спектакльләрдә зур рольләре юк дип уйламыйсың да. Һәм ул аңа сабырсызланмый да. Ул бөтен нәрсәне тыныч кабул итә. Һәм аның белән серләр уртаклашырга була, аңа ышанырга була. Ул сине ташламый бер вакытта да. Тапшырылмаган хатлар фильмындагы кыска гына ролен күреп, бер көнне Фәниснең үзенә багышлап сценарий язалар. Ул Кире фильмы булып экраннарга чыкты. Алексей Барыкинның Фәнис Җиһанша катнашындагы Су анасы фильмы да чит илләрдә прокатта. Һәм хәзер артистка хатлар чит илләрдән дә килә. Безгә бик күп бергә менә кунакханәләрдә яшәргә туры килде. Гастрольгә чыгып китсәк инде, безнең бергә кертәләр. Ул бит шул кадәр җайлы инде, аның белән аралашуы рәхәт, сөйләшеп утырулар рәхәт. Ул булган җирдә менә һәр вакытта нидер шундый җылылык, яктылык, бәйрәм атмосферасы барлыкка килә шулай бит. Аны теге күрсәң инде үзеннән үзе елмаеп җибәрәсең. Мин андый кешеләрне яратам, күрүгә теге елмаю уята торган инде шундый җылы тойгылар уята торган кешеләрне. Сүз байлыгы бай аның. Шул кадәр бай, фикер йөртә бик әйбәт, теге татарча уйлый, татарча сөйләшә, чиста итеп фикерләү бар. Шуңа күрә аңа менә хәзер дә концерт алып бар дисәң, бер нәрсә алып бар дисәң, ул шундук чыгып, ул эшне башкарып чыга һәм әйбәт итеп башкарып чыга инде. Шунсан шаккатам мен теге алынган эшен кая гына барма, бер кая очрашуга барсаң да сүзе табыла да аның, ул ничектер бәйрәм ясый белә ул менә. Тамаша ясый белә һәр бер нәрсәдән.
biz? Kaya? Mında? Ni? İyi pişmağına? Kayşan? Mında? Belki o tuğanda o artist bulup tuğandır indi. Mene min onun kubrak sahnede oynağın tiler edim. Kızganışka karşı roller nişteptir azrak oynala onun tarafından. Onun bilen benim birge oynağanım var. Tişirimden kay, ani kildi. Mene hazır ateşmengen şitenge. Onun rolü de zor tugul. Ama lakin mene onun tavuşun işitir için, onu sahnede kurur için mene min onu kütüp olam. Özüm şunda oynasam da mene onun tavuşun işiti, onun sileşuğun, o bütüne ayrılıp tura. Mene nindidir özünün ziyalılığı bilen, zotluluğu bilen ayrılıp tura. Onları biz onun bilen koy vakitte yıkavlayıp namazda okuyuz. Dünya matur. Lakin sizning için ni kızığa kalır. Min bilgeç. Eң зор юғалту театрда артист, директор, Марсель абый болғандар. Мен аны бүгінгідей хатırlayayım. Ауылда едім. Шықтым, телевизор қабынған, әне телевизор қарап отыра, и шул вақыт экранда ақлы қаралы Марсель абыйның фотосы шықты. Шықты да менің құлағым тұмаланды. Мен бір нәрсе ишетмейм, бір нәрсе аңламайм. Бүтін тәнімнен су аққанны хатırlayayım. Шул мучан шыққан бетінде су ішінде басып тұрам. Ondan soң менің хатыр юққа шыға, һәм мен Қазанда автобустан театрға барғанда ғана ойнап кетем. Менә менің шул ике арада нәрсә булганын мен белмим. Ул ниндидер шок булган күрәсең. Хәтта хәлем булмады, аның табуты янында басып торганда Марсель абыйның. Мин сәхнә артына кердем дә, бөгелеп төштем дә, җыладым. Марсель абый шундый зур ышаныч белдергән миңа. Һәм минем күңелемдә ничектер ул ышанычны әле рольләрем белән, образларым белән аклап бетерә алмадым дигән ниндидер үкенеч калган күрәсең. Һәм мин менә Хуҗа Насретдинне чыгардык Фәрит абый белән. Мин сәхнә артыннан гына әйттем инде, бу уйнаган образым Марсель абыйның рухына дуа булып ирешсен иде. Bu eski oymalı yok. Bileyim oyalamay satkanım yok mu? Divan. Kralesinin şimdi nişiğe. Ne yana ay şıkkaç, onun eskisini nişleteler. Nişletsinler indi, kırkalarda yıldız yasap sibeler. Taksir, divana. Şartname hazır. Koluna koy. Менә шушының белән син хәзер бөтен ишәкләргә дә баш булып билгеләндең, аңладыңмы син? Ишәкләргә. Аңладым. Шуның белән син дә минем кул астындагыларның берсе булдың инде алайса. Минем өчен иң көчле, иң кыю образынан ул Хуҗа Насретдин. Һәм премьерага барганда мин уйлап калдым. Шушы вот кем нәрсә әйтә? Безнең дөньяда кем нәрсә әйтә? Бездә ирек юк, без ирексез халык. Карабагыз, безнең сәхнәдән шундый ирекле, көчле фикер җиткерә. Актерлар, режиссерлар һәм минемчә шушы ирек ул тамашачылар өчен бик мөһим. Ирек җиле.
Һәм Фәнис ул шушы куркмыйча сәхнәгә чыгып, безнең халкыбызның рухын күрсәтте. Мин үзем шулай кабул иттем, укытканда ук безгә ачык булырга, журналистларга, төрле сәнгать ягыннан булган тәкъдимнәргә. Шуңа күрә мин, мәсәлән, театрна Булакидан Искәндәр Нуризянов килеп, менә Фәнис абый сезне генә күрәм Иси Ибрагим ролендә, әйдәгез әле алынмыйсызмы бу эшкә дип әйтүе. Мин әйтәм, Ибрагим, бу бит ни Коръән турында, Цвети Корана дип атала. Моны бит Фәрит абый да куярга хыялларын биргән иде без студент чакта. Мин әйтәм, шул хөрмәткә генә булса да, Фәрит абый хөрмәтенә генә булса да, аның куя алмый калган шушы әсәрен тормышка ашыру йөзеннән генә булса да, алынырга тиешмен дип алындым. Красота повсюду, Мумо. Куда бы ты ни кинул взгляд, так написано в моем Коране. Мумо, если Всевышний не открыл человеку смысла жизни, то он откроется никак не в книгах. Что даешь, то твое навеки. Что оставляешь себе, то потеряно навсегда. Төштә оча идем мин. Менә шул тау башына менеп баса идем дә, моннан немецлар килә танклар белән. Шуларга каршы сугыш алмагач, мин дип бер һаваны чыгарадыр инде, өскә очып менеп китәдер идем. Гел очадыр. Әбигә әйтәдер инде, әби бисмилла әйтеп башыннан сыпырадыр иде. Үсәсең, бу үсү галәмәте дип инде. Мин һич тә башыма тәңгәл куя алмыйдыр идем. Төштәге очыш һәм тормыштагы үсеш ничек була ул икесе бер бит җирдә үсә. Каян килде монда һавада чыгып йөрүгә. Әле дә шам мин. Минем буем та үсми. Мин шам. Мин калдырдым аның бер секретен беләм. Берәр ниндидер ни килсә, теге коркыныч янаса, мин шул секретен уже төштә беләм, ул миңа сеңдерелгән, автоматлаштырган. Шуны эштим дә, шамда китәм, ул аста кала. Очу. Кешегә тынгылык бирми торган очу. Uşaq telləri də ənə üskə, yuğarığa urli. Üşqün qanatlары күккә шәшри. Бәлки кешегә дә әнә шулай гап-гади uşaq кебек янаргадыр. Берни көтмичә, бары үзең булып, яңгыр кебек яварга. Әнә ул үләннәр, чәчәкләр үзләре белмичә дә дөньяны матур итә. Хуш итә, шифасын бирә. Катлаулы дөньяда бар да гади. Әнә шулай үзең булып үсәргә, үзең булып янарга. Uşaq сүнмәгәндә, ул һаман өскә үрли.